Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Бүгін Круглый поле бистесінде етим балаларға фатирлар берділер. Яңа йорттан ачкычларны Татарстан мәгариф министры Энгель Фаттахов тапшырды. Бу хакта Римма Әхмәтова. Проблемаларны хәл итү өчен берләштеләр. Күп балалы гаиләләр подсолнухида яшәүчеләрнең тәҗрибәсен ала. Фермерлар Сарман трактыннан китәргә теләмиләр. Законсыз сәүдә белән ничек көрәшәләр, Гүзәл Шихапова ачыклады. Бүген Круглый поле бистесендә шатлыклы хәл булды. Ятим үскән балаларга фатир ачкычлары бирделәр. Тукай һәм Минзәлә районнарында яшәүче 19 яшь кеше өр-яңа йорттан фатир алды. Парк урамындагы 3 катлы йортны бер җәйдә төзегәннәр. Тантаналы вакыйгада Татарстан премьер-министры урынбасары Энгель Фаттахов катнашты. Яшь гаиләләрнең сөенечен без дә уртаклашып кайттык. Яңа йорт поселокка кергән җирдә атаклы паровоздан ерак түгел генә төзелгән. Янәшәдә парк балалар өчен аттракционнар. Абыйлы энеле Александр һәм Елена бу бәхетле мизгелне 5 ел көткәннәр. Я работаю в Челнах. До работы добираться не очень далеко. Тут и садик, и школа есть. Все условия для жизни есть. Все рядом. 3 катлы панель йортта барлыгы 29 фатир. Төзелеш июнь аенда гына башланган. Тизлек сыйфатка зыян салмады. Йорт яхшы дип ышандыра төзүчеләр. Бик күп техника кулланды, бик күп көч бу йортка бирелде. Августның азагында бу йортны без төзеп бетердек. Бүген тантанада төзүчеләргә республика хөкүмәте һәм Тукай районы хакимиятенең рәхмәт хатлары тапшырылды. Менә ниһаять зарыгып көткән мизгел. Фатир хуҗаларына ачкычлар бирелә. Ата-ана ярдәмнән мәхрүм үскән 19 яшь кешегә ачкыч тапшырыла. Аларның күбесе инде гаиләле, сабыйлары бар. Хуҗалар, югары кунаклар йортка узалар. Монда 1, 2, 3 бүлмәле фатирлар бар. Һәр кайсында бүген киреп яшәргә була. Бүлмәләр зур түгел, әмма түшәме биек булгач, бик иркен, якты. 300-дан алып 400-гә кадәр балаларга квартиралар тапшырыла. Бик күп өлешеменең акчалары республика бюджетыннан бирелә. Күпмедер күләмдә инде безнең Рәсәйдән дә бирелә. Быел менә бу максатлар өчен каралды 356 миллион 300 миллионнан артыгы республика бюджетыннан калган инде Рәсәй бюджетыннан. Бу Иван белән Ләйсәннең фатиры. Гаилә башлыгына әле 22 генә яшь. Моңа кадәр яшьләр Татарстан поселогында яшәгәннәр. Менә минем духовка, мин монда эчпечмак, бәлеш алып пешерермен. Тәмле әйберләр. Бик матур, бик якты, шундый, бик эшей. Рәхмәт бик зур. Я в восторге, если честно. Очень долго этого ждал. Хәзер яңа йорт янында юллар салына, тиздән кибет тә ачылачак. Круглый поледа хәзерге вакытта бассейн да төзелә. Бистәдә яшь гаиләләр саны елдан-ел арта. Римма Әхмәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллының күп балалы гаиләләре проблемаларны хәл итәр өчен берләшә. Сәмәкәй авылында җир алучылар Подсолнухи авылының инициатив төркеменә ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Алар очрашып күп балалы поселокны торгызуны нидән башларга кирәклеге хакында сүз алып барды. Сәмәкәй янындагы күп балалылар поселогын Приозерный дип атаганнар. Биредә 300-гә якын гаилә участок алган. Җирләрен бүлгәннәр, хәзер урамнарга исемнәр кушалар. Спортивная, школьная, цветочная, солнечная, да, семейная, счастливая, понимаете? Улица изобилия, луговая. Мы бы хотели, конечно, чтобы топонимическая комиссия сохранила эти все названия, так как они по закону, значит, полностью соответствуют законодательству. Мы изучили законодательство, да. Кайберәүләр инде корылмаларда төзи башлаган электр энергиясын уздыру өчен бергә гаризалар язалар. Әмма кайбер авылдашлары белән әле дә таныша алмаганнар. Әгәр заявкаларны күмәкләшеп тапшырсаң, күпкә арзанрак була ди инициатив төркем вәкилләре. Приозерныйда яшәүче күп балалы гаиләләр социаль челтәрләрдә аралашып тора. Вторую подачу заявок мы планируем на ноябрь-декабрь. Всех приозерцев просим откликнуться. Потом у нас идет сейчас в данный момент присвоение, значит, названия улицам. Следующим будет этапом у нас присвоение адресов. Сейчас нашей инициативной группой и нашими соседями-приозерцами формируются документы. Без дә шуның аша үттек дип искә алалар Подсолнухи бистәсендә яшәүчеләр. Хәзер Кояшлы шәһәрчектә 2000-дән артык участок. Бу көннәрдә генә барлык объектларны Яндекс картада күрсәткәннәр. Бу ашыгыч ярдәм, полиция, янгын сөндерү хезмәтләре өчен уңайлы. Су үткәргәннәр, үз көчләре белән юл төзиләр. В прошлом году мы получили по программе «Чистая вода» 17 миллионов до поселка Подсолнухи. В этом году 15 миллионов. Мы сейчас 80% работы проводим упор на строительство основной дороги, главной, а другие, к примеру,
внутренние свои дороги, то есть уже соседи стараются скидываться сами. Хәзер ике авылның да инициатив төркемнәре берләшеп грантлар алуга документлар әзерли, җиңүгә өметләнәләр. Бу исә авылларның инфраструктурасын җайларга ярдәм итәчәк. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Бүгін күндізгі сағат 10 тирәсендә Казан проспектында юл транспорт фаҗигасы булды. М7 трассасының Мәләкәс күпере янында КАМАЗ машинасы дистанцияны саклый алмыйча алдан баручы КАМАЗга бәрелде. Авария нәтиҗәсендә беренче юлда берничә чакрымлык бөкө барлыкка килде. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итүенчә, һәлакәт урынына коткаручылар һәм янгын сүндерүчеләр барган. Алдагы машинага бәрелгәннән соң КАМАЗ автомобиле күпер бордюрына сылана. Нәтиҗәдә шофер кабинада кысылып кала. 48 яшьлек ир-атны тән җәрәхәтләре белән хастаханәгә алып китәләр. Махсус операция барышында Кытайдан наркотиклы посылка алганда Россияле тоткарланган. Анда 1 килограмм тирәсе синтетик мәддә булган. Наркотик Әлмәт, Чаллы һәм Казан территорияләрендә таратылырга тиеш булган. Татарстан таможнясы, Россия Эчке эшләре министрлыгының Казан идарәсе, суд приставлары идарәсе, наркотиклар әйләнешенә каршы көрәш идарәсе хезмәткәрләре белән берлектә контрабанда һәм наркотикларны аеруча зур күләмдә сату белән шөгыльләнгән Әлмәт төркемен тоткарлаган. Аның якынча бәясе 15 миллион сум. Әлеге факт нигезендә аеруча зур күләмдәге наркотик мәддә контрабандасы мәддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Наркотикны таратуга катышы булган кешеләргә карата да җинаять эшләре кузгатылган. Көзгә авыл хуҗалыгы ярминкәләре 2 көннән соң гына башлана, әмма фермерлар сатуга иртәгәрәк кереште. Өстәвенә тыелган урында Сорман трактында ярминкәләр уздыруны тыйдылар. Төзүче стадионы янында яңа урын билгеләделәр. Фермерлар ни өчен Сорман трактыннан китәргә теләми? Гүзәл Шихапова материалында. Сарман тракты буйлап 20ләп йөк машинасы төзелгән бәрәңге саталар. Бу юлы фермерлар якындагы йортларда яшәүчеләргә түгел, ә юл хәрәкәтендә катнашучыларга комачаулый. Машиналар юлны каплый, транспортларын юл уртасында куеп, бәрәңге алучыларның гомердә куркыныч астында. Ну, когда много машин, то мешает очень. Потому что тут все собираются, картошку покупают. Бирдә сәүдә итүнең тыелганлыгын белмидек дә җитештерүчеләр, белгәч тә яхшы урынны ташлап китәселәре килмәде. Южный паркында сатып карадык, кеше йөрмәде дип акланалар. Минем 4 гектар белән җирем бар. Мин нәрсәгә сатырга тиешәм? Ничек сатырга тиеш? Магазинга апарып булмый. Сертификатлар ниләр йөргәнче шуңга кыйбатка баса. Без анда 2 көн тордык, кеше килми анда өйрәнмәгән, халык шушында өйрәнгән. Южныйда тордык бит 2 ел без. Сатучыларга карата беркетмәләр төзиләр, әмма моңа карап берсе дә өенә борылып китмәде. Менә хәзер берсенә төзибез. Ул әйтеп тора. Мен ди барыбер төзегез, пожалуйста, протокол миңа төзегез, но мин иртәгә монда барыбер чыгып басам ди ул. Кагыйдә бозмыйча гына сату итәр өчен авылдан килүчеләргә ярминкәләр көнне төзүче стадионына барырга киңәш итәләр. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев халык сорауларына җавап бирәчәк. Туры линияны Челнинский известия газетасы оештыра. Телефон аша элемтә 18 сентябрьдә көндезге сәгать 3-тә башлана һәм 1 сәгать дәвам итә. Шушы вакыт аралыгында шалтыраткан кешеләр үзләренең сорауларына җавап алачак. Быел Наил Мәхдиевнең Чаллыда эшли башлавына 3 ел тула. Туры элемтәнең телефоны 56 34 00. Мэр белән туры элемтәне безнең контакт төркемдә карап булачак. Мунгамнашлар, мен сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Кто-то сегодня твой не на шутку разошелся. Да купила в аптеке Алмах 01. Стала его применять, теперь его узнать не могу. Не ходит, а летает. Радуем ценами. В сентябре купите Алмах 01 выгодно в аптеках Милфарм, Ихлас и Аль-Каир. С 11 по 17 сентября белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по доступным ценам. Ждем вас на территории ДК КАМАЗ. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж. В глазной клинике Газизовых акция. До 1 октября скидка на операцию катаракты 5000 рублей. Клиника Газизовых, 1408. Телефон в Челнах 35 75 75.